Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Кабат Зур Ширклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 68 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Сулейманов Рәшид Мутулла улы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Рәйсә, кызлары Минирә, тормыш иптәше Ринат, Минзилә, тормыш иптәше Хамид, улы Лекман, тормыш иптәше Алисә, оныклары Нурия, Наилә, Расим, Ислам, Мәдинә, Мәрьям, Амира котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1954 елның 6 сентябрендә безнең улы сөенешебез, куанычыбыз булып, якты дөньяга якын кешебез аваз салган. Гади авыл баласы мәктәпне тәмамлап, армия сафларына алына. 3 ел буена Советлар Союзының диңгез флоты гаскәрләрендә намуслы килеш хезмәт итә. Армиядан кайтырга гына дигәндә, гаиләдә олы кайгы булып, әтисе вафат була. Әле тормышта чыныкмаган яшь егет өйгә кайтып, гаилә башлыгы вазифаларын үз өстенә ала. Үзеннән соң туган 2 игезәк сеңелләре бары 10 яшендә генә калалар. Шуңа да аларны үстерешергә иң беренче ярдәмче булырга туры килә. Өлкән абый да, әти дә ролен үз өстенә алып, алар өчен кайгыртып, күп хезмәт итә. 1977 елны әниебез Рәйсә Ризван кызын очратып матур гаиләләрен коралар. 46 ел буена тормышның әшесен, тешесен дә бергә татып, алар үз кишләре белән матур уяларын курып, өйләрен булдырдылар. Мәхәббәттә һәм татулыкта 3 балаларын безне чын кешеләр итеп тәрбияләп үстерделәр. Бер артлы без дә үсеп җитеп, кышлар сыман туган өйдән очып чыктык. Кызлары Минирә ул еракта яшәгән, күңелләрне балкытып, җылытып торучы кояш булып, гаиләсе белән Ртищада гомер сөрә. Йөрәк дарулары булган кызлары Минзилә, Аллага шөкер, үзләреннән ерак түгел, Зур Ширкли авылында гаиләсе белән яши. Ә инде картлык көннәрендә булган ышанычлары һәм таянычлары, нәсел дәвамчылары уллары Лекман, киленнәре Алисә белән үз янәшәләрендә. Әти-әниебез өйдәге булган оныклары Мәдинә, Мәрьям, Амирага сөенеп туймыйлар. Шиттә булган оныкларын да гел сагынып, яратып каршылыйлар. Әтиебез, бабабыз бик тырыш, юмарт, гадел кеше. Инде 68 яшендә булуга карамастан һаман тик тора алмый. Улы белән бер рәттән Мәскәүгә йөреп гаилә тәэмин итә. Аның тырышлыгы, күрсәткән бар игелеген гомердә дә түләп бетерә алмабыз шикелле. Шуңа да бүген түбән генә башыбызны иеп, аның алда олы рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Олы бәхет, әгәр картайган көнеңдә янәшәңдә рәхмәтле бала онук һәм онукчаларың булса. Раббым сине безнең янда озын-озак яшәтсен. Алга таба да гел шундый шат, көләч йөзле, оптимистик карашлы булып кал. Әниебез белән безне шатландырып яшәгез. Кадерледән кадерле син, безнең якын кешебез. Син олы хәрефтән әти, бу сүзебез хак дибез. Гомер буе армый-талмый безнең өчен эшләдең. Булгандыр авыр чакларың, бер кайчан да дәшмәдең. Әниебезгә терәк булдың, безгә сул як фәрештә. Синең фатихаң, киңәшең ярдәм итә һәр эштә. Кайткан саен авылыма шатлана күңелләрем. Исән булган әтиемә сөенәләр күзләрем. Җылы тәрбияңне тоеп үстек, иңнәреңне куеп атлыйсың. Сыендырып канат асларыңа җил-давылдан безне саклыйсың. Котлы булсын туган көнең синең, һәр кайсыбыз изге теләктә. Бүгенгедәй балкып торсын йөзең, шатлык өстәп безнең йөрәккә. Шулай ук 8 сентябрь көнне татлы оныгыбыз Мәрьямбызга да 8 яшь тула. Татлы алмабыз бүгенге көндә инде 2нче сыйныф укучысы. Йомшак күңелле, назлы балабыз барыбыз өчен дә олы шатлык һәм сөенеч. Аның ягымлы карашы, татлы елмаюы, назлы сүзләре йөрәкне җылыта. Мәктәптән кайтканын көтеп алабыз. Ул җаныбызны дәвалый алучы татлыбыз. Балакайыбыз туган көнең котлы булсын. Саулыкта, исәнлектә, матур балачак елларыңны әтиле-әниле, әбиле-бабалы булып, бер туган кардәшләрең арасында бәхетле килеш үткәрергә язсын. Укуыңда уңышлар, янәшәңдә гел чын дуслар булсын. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Дәү кыз инде, сыкланырлык, үзебез дә ышанмыйбыз. Синсез балам бер минутта хәзер инде тора алмыйбыз. Гомерләрең гөрләп торсын, үз безнең бәхеткә кызым. Булырсың барыбызга һәр вакытта тик уң кулым. Туган көнең котлы булсын. Яратабыз бик нык сине. Матур җырлар бәйрәмеңне яктыртырлар котлар диде. Хөрмәтле Рәшид Мутуллович, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
yetmimin ağır sözlerde Kiňeşlerin birir kiňeşler Mäňge ýiter turmuş ýiterge Kularyn kuyar ul iňime Nişik rahat ýaşar bu jerde Salgan mişke ak güneş Etdi bire bizge tülümler Üýnüň ýemi etim bulganga Gözleri büsküle şuňarda Rahat ýaşar bu jerde Bahyt gibi kirek ol bizge Etdi kirek ömürge Kullaryn kuyar ol iňime Nişik rahat ýaşar bu jerde Bahyt gibi kirek ol bizge Etdi kirek ömürge Nindigine kız bulsa-da Yerdem iter ağır şaklarda Turmuşumyň türegi bulup Ýaşaty ýatdy dünýada Kullaryn kuyar ul iňime Nişik rahat ýaşar